Сәлем, эфирда музыкаль коймак хит парады һәм бүген 15-лектәге үзгәрешләр белән сезне таныштырмын мин, Айрат Ильясов. Алдагы минутларда сүзебез шулай ук 21 гасырның иң зауыклы шире шапоголизм турында барыр. Эстрадабыз йолдызлары арасында сәгатьләр буе кибеттә йөрүчеләр күпме икән? Бу сорауга җавап бүгенге тапшыруда. Стиль, мода, брендлы киемнәр, аның өчен әлеге төшенчәләр буш сүз түгел. Мөнир Рахмаев чыннан да зауык белән киенә белүче җырчы. Мондый нәтиҗәгә килер өчен мода эксперты булырга кирәкми. Коллегаларының сүзләренә караганда, ул шопоголик. Кибетләрдә йөрергә бик ярата, тик бер кайчанда булган әйбергә өстәп икенчесен алмый. Гардеробымда бер-берсен кабатлаган кием салымнарга каршы торам дип белдерде ул. Нәрсә дип әйтим инде? Мөнир, мин белгән эшләпәләрең генә 2 дистәдән артык. Шул төсләре төрле дип әйтсәң генә инде. Ayaklarың толмасын, бас-басын нығырақ бас, бейіп көңілің тоймасын. Күзді яшілік мезгілім деп өкінерге қалмасын, өтіп кетті ғымырым деп ұлтанырлық болмасын. Күзді яшілік мезгілім деп өкінерге қалмасын, өтіп кетті ғымырым деп ұлтанырлық болмасын. Бас-бас, ақын бас, қанатların желпенсін, бас-басшыма бас, yüreklerini jilketsin, sağışlarını taratırlık dertli keyler sivilsin, мұңсызларға мұңлар беріп шушы күйе бейітsin, sağışlarını taratırlık dertli keyler sivilsin, мұңсызларға мұңлар беріп шушы kүйе beyitsin. Нәре бегілсін, бас-басы шы бас, тузаннары біркілсін, қармықшының бармақлары түймелерден егірсін, бейімеше отырғандар төзе алмай бейсін. Қармықшының бармақлары түймелерден егірсін, бейімеше отырғандар төзе алмай бейсін. Бас, ұңғанлығын көрінсін, бас-бас жетізлігін көрінсін. Сені көрген қыздарыңда башқалары әйләнсін, ғашық болын бейуіне көңіллері бәйләнсін. Сені көрген қыздарыңда башқалары әйләнсін, ғашық болын бейуіне көңіллері бәйләнсін. Бас, қаты бас, аяқларың талмасын, бас-басны ығылақ бас, бейіп көңілің тоймасын. Күзді яштық мезгілім деп өкінерге қалмасын, өтіп кетті ғымырым деп ұлтанырлық болмасын. Күзді яштық мезгілім деп өкінерге қалмасын, өтіп кетті ғымырым деп ұлтанырлық болмасын. Күзді яштық мезгілім деп өкінерге қалмасын, өтіп кетті ғымырым деп ұлтанырлық болмасын. Күзді яштық мезгілім деп өкінерге қалмасын, өтіп кетті ғымырым деп ұлтанырлық болмасын. Хит-парадның чираттагы дебютанты Рамиль Закировны шулай ук гипермаркетларда айрыша кием салым кибетләрендә еш очратырга була. Тик артык узак йөрсәм, көйсезләнә башлыйм ди җырчы егет. Кибетләрдә 2 сәгатьтән дә артык йөри алмаган Рамиль 15-леккә тик син генә җырына төшерелгән клибы белән килеп керә. Каршы алыйк үзен.
ирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сөйләшмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен? Сорагып беттем, көттем, очрашулар җиткәнен. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Синең белән бик рәхәт. Дөньябызны гүзәл итәр уртак булган мәхәббәт. Менә тиздән күрешербез, барсың сиңа сөйләрмен. Назлап чәчләреңнән сине көттем диярмен. Тик син генә, hey. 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 Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Эстрадабызда әледән-әле яңа исемнәр пәйда була тора. Шуларның берсе узган атнада хит-парадка килеп кергән Алимә Сафина. Җырчы кыз күп кенә гүзәл затлардан аермалы буларак, кибетләрдә әллә ни йөрергә яратмый икән. Кирәкле әйберне ул максималь аз вакыт эчендә сатып алырга тырыша. Мәсәлән, соңгы тапкыр үзенә хуш килгән күлмәкне нибары ярты сәгать эчендә тапкан. Минемчә, мондый тизлек хөрмәткә лаек. Афәрин. Күзләреңнән кара белем, нидер әйтәсең килә. Тотма эшеңдә сирегене, аңлармын ипләп кенә. Күзләреңнән кара белем, нидер әйтәсең килә. Тотма эшеңдә сирегене, аңлармын ипләп кенә.
Парфюмерия, азык-төлек һәм техника сатыла торган кибетләрне тыныч кына урап уза алмаган Рамил Галимҗанов бу атнада хит-парадның 12нче урынында. Рамилнең кибетләрдә йөрергә яратуы, яратмавы акчага бәйле икән. Акча күбрәк булган саен кибетләрдә күбрәк йөрим дип уртаклашты ул. Чын егетләр җавабы. Кызлар гына ул, бер тиеннәре булмаса да тәүлек буе күлмәк карап йөри алалар. Хәер, бу турыда соңрак, әлегә Рамилгә сүзне бирик. Ек дусларым, дөнья бит ул табышыма. Яшәргә тырышабыз, табышматтан калышыма. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шатлык, куаныштан тормыш гөрләп турсынга. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шатлык, куаныштан тормыш гөрләп турсынга. Нинди матур дөньябыз ла, нинди якты көнебез. Тоеп бәхет мизгелләрен, җырлап тора күңелебез. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шатлык, куаныштан тормыш гөрләп турсынга. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шатлык, куаныштан тормыш гөрләп турсынга. Көне буе кибеттә йөрүче кешене мин һичшиксез шапоголик дип атар идем. Әмнә җырчы Илмира Хәмидуллина үзен бер дә шапоголик дип санамый. Аның өчен 7 сәгать күлмәк эзләп йөрү гади күренеш. Әле шушы көннәрдә генә сәхнә өчен бик матур яшел төстәге күлмәк алуы белән уртаклашты җырчы кызыбыз. Кибетләрдә косметика, духи, кием салым сатыла торган бүлекләренә аеруча еш керәм. Ә инде берәр төрле акция чорына туры килсәм, акча туздырмыйча чыкмыйм дип сөйләде ул. Бу атнада Илмира 11нче урында. Ömür bit ul bir birilgen, ülgürüp balu kirek. Мәңгі яшәргә килгән күк, аштына безнең йөрәк. Бик килешми күңелгәйләр, мәңге яшисе килә. Тормыш муллык байлыкларны бирсенләр җиргә илгә. Юк килешми күңелгәйләр, мәңге яшисе килә. Тормыш муллык байлыкларны бирсенләр җиргә илгә. Ашыгабыз, ашкынабыз, тормыш итигереябез. Ансын эшлик, монсын эшлик, өйеп янып көябез. Бик килешми күңелгәйләр, мәңге яшисе килә. Тормыш муллык байлыкларны бирсенләр җиргә илгә. Бик килешми күңелгәйләр, мәңге яшисе килә. Тормыш муллык байлыкларны бирсенләр җиргә илгә. Хит-парадыбызның унлыгын ачып җибәрүче Мурат Гайсин кибеткә йөрү өчен махсус бер көн булдырган. Җырчы айга бер тапкыр кирәк-яраклар алырга дип кибеткә чыгып китә. Анда да алдан әзерләнә. Башта план төзи, якынча акчасын исәпләп чыгара, аннары гына кибеткә юл тота. Кыскасы, сатып алу эшенә Мурат үтә җаваплы карый.
Сыңғы шопингіннан соң айыруча қанағат қалған екен. Электро қырыңғы шалған. Гастролерге шыққанда бик жайлы қазір. Көптен оласы қалған деп ортақлашты ол. Биегіз достар айда, вақыт ұзмасын зая. Биегіз достар айда, вақыт ұзмасын зая. Би яшәгәндә гомеркәйләр ызая. Би яшәгәндә гомеркәйләр ызая. Би яшәгәндә гомеркәйләр ызая. Би яшәгәндә гомеркәйләр ызая. Барлык туган тумаша. Бик әйдә, барлык туган тумаша. Кеше бик гомер буе ул шулай күңел аша. Кеше бик гомер буе ул шулай күңел аша. Бик әйдә бергәләп дөнья бит ул түгәрәк. Бик әйдә бергәләп дөнья бит ул түгәрәк. Жыршы шәшкә үзенә ошаган әйбергә тап булса, акчасын кызганмый. Чын-чынлап күңелгә хуш килгән әйберне көндә очратмыйсың бит, ди ул. Ә сәүдә үзәкләрендә шампунь, кремнар арасына эләксә, чыга алмыйча интегә икән. Һәрберсенең составын укып, исен иснәп, тормыш иптәшен тәмам интектереп бетерүен яшермәде. Кибетләрдә якынча 3-4 сәгать хуш исләр иснәп йөрүче шәшкә бүген хит парадыбызның 9-нчы урынында. Дөрләп яна, ялыгыз уша, ышкыннары җилегә уша, куркып җиргә төшәргә. Мин дә учак булыр идем, бик тиз янып сүнәр идем дә, килми көчемнән. Син бит киттең бүген бу тәне белән. Йөзләрең бик бәхетле иде. Ә минем соңгы өметем сүнде. Син мине көтүгән шул инде. Бар җылымны сиңа бирдем, синең белән көчле идем, шашып яндым, яраттым. Хәзер синсез калдым менә, горур башым түбән яма, сынды канатым. Син бит киттең бүген бу тәне белән. Йөзләрең бик бәхетле иде. Ә минем соңгы өметем сүнде. Син мине көтүгән шул инде. Беләсез микән, юк микән, дөньяның иң танылган йолдызлы шопоголиклары булып Пэрис Хилтон, Виктория Бекхэм, Кристина Агилера һәм Линдси Лохан санала. Хатын-кызлар исемлеге белән барда аңлашыла, ләкин бу исемлектә ир-атлар да бар икән. Җырчы Элтон Джон, боксчы Майк Тайсон һәм Рәсәй эстрадасының поп короле Филипп Киркоровка да кибет җене кагылган икән. Менә бу инде чыннан да начар гадәт кенә түгел, ә шир күрәсең. Безнең хит-парадтагы шопоголикларны булар белән чагыштырып та булмый, һәм бу шатландыра да.
Давам етек. 8-нче урын Рамил Аймендинов. Йөрәгемне бүләк итәм, кабул итеп тик син алгына. Гомерлеккә тормышымда бәхетем булгына. Мин сине көтәм, зарыгып бетәм, килче иркәм. Саклыйк күңелгә, гомергә, шын ярату дигән саф хисне. Жанымнан артык күрәм кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам. Сагынам иркәм, хәлләремне син белсәң икән. Җырларыма исемеңне кушам кичен иртән. Сөю назымны сиңа иркәм, бүләк итәм. Саклыйк күңелдә, гомергә, шын ярату дигән саф хисне. Жанымнан артык күрәм кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Хит-парадның чираттагы баскычында Мәскәү егетләре трио DJ Радик, Айрат Сафин һәм DJ Нияз. Айрат белән Ниязны 21-нче гасырның завыклы шире урап узган. Ә менә DJ Радик заманында чөпшен шопоголик булган. Сәгатьләр буе кием салым кибетләрендә югалып йөрүче егет соңгы арадагы сәүдә үзәкләре тирәсеннән тынычлап йөри башлаган. Мәскәү дигәч, кайсыгыз шундук нәрсә турында уйлап куйды? 8 апрель Кремль концертлар залында узачак грандиоз тамаша Татар җыры фестиваленең гала концерты булачагын исегезгә төшерәм. Төрле елларда Татар җыры премиясына ия булган иң популяр җырчылар бер сәхнәдә җыелып, зур бәйрәм ясаячак. Мәскәү, 8 апрель, Кремль концертлар залы. Рәхим итегез. Әйдә дустым, ал гармунны, җырлык җидгән чишмәне. Җырга моңнарга күмелсен, авылыбыз кешеләре. Шопоголиклар темасын давам итеп, 6-нчы урынга күчик. Ә 6-нчы урында мәхәббәт тамчылары җыры белән Ләйсән Мәхмүтова. Ләйсәнгә кибеткә бару бәхете еш тәтеми. Шуңа да җырчы бер кибеткә чыкса, көне буе йөри алам ди. Бер эш кынсам, акчасын да күп тотам,
Кыскасы, рәхәтләнәм дип уртаклашты Ләйсән. Иң яратканы бижутериялар ялтыр-йылтыр килгән бизәнү әйберләре икән. Алка, беләзек, муенсалар тирәсендә сәгатьләр буе бөтерелә алган Ләйсән Мәхмүтованың үзенә сүзне бирик. Аклымны кигәнегез, көклемә кигәнегез, скажите, пожалуйста, кем сезнең сөйгәнегез? Аллалымы, гөллалымы, тәрәзәңә пәрдәңә ярам булырсың дип куркам әллә нинди бәнәдәгә. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Киенсің қолың нечек терләми, бұл қодәрлі шибер болып, қоя үстіңі ширләми. Ақ бұяуларға бұя, терезі ұрымнарын, нечек еті бұйыштары, қамышу пыланынарын. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Руслан Керимединов та кибет кайгысы юк әле. Җырчы егет армияга китәргә әзерләнә. Һәр хәлдә аның социаль челтәрендәге афишасы әнә шул хакта сөйли. Руслан Керимединовны армияга озатабыз дип исемләнгән концерт программасы 27 апрель көнне Ярчаллыда куелачак. Озатучылар арасында җырчы Илсия Бадретдинова да булачак. Дөрес хәлме бу, юкмы, вакыт күрсәтер. Әмма әйтергә кирәк, афиша астындагы комментарийлар инде күп кенә кызларны хафага салган. Кызлар, сезгә Руслан өйләнгән чагында борчыласы иде. Хәзер инде күңелегезгә артык якын алмасагыз да була. Ходай миңа сине яраштырган насип итеп үсетиңе. Инде синесез яши алмам кебек, алма бер түгүм минем. Сагынам да калды яннарга, кайдам сиңа тарта күгелем. Турмашымны билеп ямеләндереп турган сине биттиңсез бер гөл. Хит-парадның 4-нче урынында Илшат Сафин. Җырчы егетнең сүзләренә караганда, аның акчасы күбрәк кием салымга китә. Азык-төлекне Илшат күп иттереп авылдан алып килә икән. Шулай да ичне кытыклап торган берәр тәмлүшкә күрсәм, алмыйча түзә алмыйм ди ул. Сәүдә үзәкләренә исә күбрәк ял көннәрендә юл тота һәм үзенә ошаган әйберне тапмыйча өенә кайтмый икән. Егетләр арасында да бар икән шундый чыдамнар. Жылы җәйләр җитте тагын, якты йолдыз күкеләрдә. Шул йолдызлар арасыннан эзлим сине кишеләрдә. Шул йолдызлар арасыннан тапсам сине әгәр дә, өзеп алыр
gücüm jitmez kişilerde. Oş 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 yanıma, bunu bulma. Senin inem göz nurun, gökteki yakıtı yıldızım. Oş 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 yanıma, bunu bulma. Senin inem göz nurun, gökteki yakıtı yıldızım. Nur sibesin kukilerden üstün, balkıt suyu üleşir. Sen bitmin soylağan yıldız, Süligayda sürüleşir. Şeynin жылы kişini desin, bir köktü balkıysın. Sizesin mi hislerimini, sana digen tatılısın. Oş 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 yanıma, bunu bulma. Senin inem göz nurun, gökteki yakıtı yıldızım. Oş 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 yanıma, bunu bulma. Senin inem göz nurun, gökteki yakıtı yıldızım. Muzikal koyma hit paradının işligin aşıp jiberuşu Leysen Mukiyeva için kibitke ayırу kubrak psixologik proses. Сәүдә үзәкләрендәге атмосфера җырчы кызны тынычландырса, берәр әйбер сатып алу кәйфен 100%-ка кадәр күтәреп җибәрә икән. Күп очракта Лейсен кибеткә конкрет нәрсә аласын белмичә бара. Аның каравы һәрвакыт күңелен күтәрерлек әйберләр сатып ала. Айруча косметикага битараф түгел җырчы кыз. Аның фикеренчә, нәкъ менә косметика ярдәмендә төрле образлар белән экспериментлар ясап, сәхнә өчен килешле бер вариант эшләргә була. Экспериментатор Лейсен Мукиева шулай итеп бу атнада 3-нче урында. Минем тормышымда бара бер генә кеше җитми бит. Күренмәсәң күзләремә, минем уйларымнан да кит. Кайда сине табармын. Яллар буе көтәрмән. Худайдан бирелгән барым, җаным дисәгем күз нуры. Дөньяда син барым, мин бит Кайда сине табармын. Яллар буе көтәрмән. Айгөл Рахимованы шын мәгънәсендә шапоголиклар рәтенә кертергә була. Җырчы кыз яшереп тормады. Ачыктан-ачык мин акча тота белмим дип белдерде. Айгөл инде менә берничә тапкыр картасында булган бөтен суммасының соңгы тиененә хәтле кибеттә калдырып чыккан. Бик матур бер кием яисә коллекциясында булмаган парфюмга тап булса, күп очракта башын югалта икән. Хәзерге моментта Айгөлнең хушбуй коллекциясында 15 затлы духи бар. 15! Сибенеп кенә өлгер. Бүгенге хит-парадта катнашучы җырчылар арасында син иң беренче шапоголик, Айгөл. Ә менә синең җырың әлегә 2-нче урынга гына лаек булды. Яратырсың дисез тәкүрүдә, сөйгәнеңне дисез табарсың.
iken kararsın. Şık eli, şık benim yollarıma, tutur bir kara gözüme. Senin nazlı, yağımlı karışta bahar nuru kuşsun yüzüme. Sevganimni izlab aru belimi, qarashlarga kirib adashdim. Onlarga qo'ysig'ina indim, borimingga degan qarashsin. Кайчандыр шапоголиклар рәтендә йөргән Илмира Нагыймова бала тапкач бик үзгәргән. Хәер, акчаны аз тота башлаган икән дип әйтү дөрес булмас. Акчаны Илмира хәзер дә туздыра. Тик инде үзенә түгел, бала туганнан бирле бөтен акчабызны улыбызга гына тотабыз хәзер. Приоритетлар үзгәрде ди җырчы кыз. Шапоголикларга менә дигән киңәш бит бу. Гаилә корып бала табыгыз. Яман гадәтләрегезнең изе дә калмас. Ә инде мин сүзне бу атнаның лидеры Илмира Нагыймовага бирәм. Жаның белән иркәм, үзең сиздең икән, күңелемә ышкыны салганым. Сөю шап янна, күзләремә кара, алар сөйләр сиңа калганым. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Мин һәр туар таңда гашыйк булам сиңа, Ходай бәхетен күксенмәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелемне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. 15лекнең үзгәрешләре белән танышып чыктык. Эстрадабызның җырчылары арасында булган шапоголикларны да билгеләдек. Ә димәк, тыныч күңел белән саубуллашсак та була. Күңелле яллар, нәтиҗәле эш көннәре теләп, мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Очрашырбыз. Пока-пока.